Qozog'istonda tortib olingan yerler için tiyişli kompensatsiya talep etken protestçiler iminlik kişileri tarafından quvub taratıldı. Baş prokuror bilen işraşu talep etken tızlap kişi şul isepten 12 balаны avtobuska tiyep alıp gitkenler. Soňundan irikке jibergenler. Töreler bu kişilerinin yerlerinde yaňa hükümet binaları tüsürge jyna. Чечняда наркотик саклауда гаепләнеп төрмәгә утыртылган активист Руслан Кутаев Азатлыкның Төньяк Кавказ хезмәтенә биргән әңгәмәдә үзенә белдерелгән гаепләүләрне кире какты. Кутаев чечен халкының сөргенгә куылуын искә алу чараларын тыйган өчен президент Рамзан Кадыровка тәнкыйть белдергән иде. 2 ай элек ул героин саклауда гаепләнеп төрмәгә утыртылды. Rusiyanın Yablıka Partiyası aktivistleri Moskva tирәсендә поездлар хәрәкәтен киметү карарына протест белдерде. Rusiyanın timir yol şirkәте бу карарын акча җитмәү белән аңлата. Яблыка активистлары фикеренчә, бу адым электричкалар кулланган гади халыкка китереп сугачак. Moldovanın hünər birlikləri oxutuşlarının xizmət haqlarını 50%-qa arttırу tələbini qoplab, uram jiyini ötkərdi. Moldova premier-ministri Yuriya Lyanka xalq aldına шығып, bu məsələni şişu üçün kübrək vaqt verirgə sıradı. Məsələ şişilməsə, oxutuşlar il-küləm iş taşlaw şaraları bilən yanay. Грузия башкаласы Тифлистә 16-нчы халыкара туризм күргәзмәсе бара. Күргәзмәдә төрле илләрдән 100-гә якын şirkәт катнаша. Алар арасында Грузия, Әрмәнстан, Төркия, Таиланд, Гарәп әмирлекләре, Украина, Швейцария һәм Чехия şirkәтләре бар. Sarajevo'da uzoq vaqt sökləndirüdən soň Bosniyaның milli kitapxanası açılуга әзерләнә. Bina 1992 елда Bosniya serblarının Sarajevoni утка тотуу вакытында җимерелгән иде. Күп кенә китаплар, шул исәптән борынгы язмалар ул вакытта янып бетте. 19-нчы гасыр ахырында Австрия-Мажар идарәсе вакытында төзелгән бина хәзер архитектура ядкары булып санала.